Йыратызар шешмәйялынан. Муза, иркан Чаваш челги бурчухне тынже путмейн. Куда мумелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туган тел тапшуын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшу төрки һәм фарсы халыкларының уртак бәйрәме Нәүрүз. Аның барлыкка килү тарихы, үзенчәлекләре һәм әлеге бәйрәмгә бәйле кызыклы фактлар хакында. Табигатькә яз килде. Димәк, тиздән Нәүрүз җитә. Ул төрки һәм фарсы телле халыкларның милли бәйрәме. Гадәттә 21 мартта көн белән төн тигезләшкән вакытта билгеләп үтелә. Бу көнне авыл хуҗалыгы белән көн итүче халыкларның яңа елы башлана. Фарсы теленнән Нәүрүз яңа көн дип тәрҗемә ителә. Борынгы заманда Нәүрүз килгәнне астрологлар билгеләсә, хәзер астрономнар санап чыгара. Кояш күк экватор аша көньяк ярымшардан төньяк ярымшарга чыгуга Нәүрүз башлана. Икенче төрле итеп әйткәндә, бу шул ук көн белән төннең тигезләшү мизгеле. Нәүрүз дөньядагы иң борынгы бәйрәмнәрнең берсе. Аны безнең эрага кадәр 3-7 гасырларда ахименидлар һәм сасанидлар дәүләтләрендә дә бәйрәм иткәннәр. Борынгы грек тарихчысы Страбон хезмәтләрендә Нәүрүз бәйрәме хакында булай дип язган. Сырдарья белән Амурдарья елгалары арасында яшәүче халык бу көнне ут гыйбадәтханәсенә җыела. Сәүдә итүчеләр кибетләрен яба, һөнәрчеләр эшләми, барысы да күңел ача, бер-берсен ут кабызган ризыклар белән сыйлый. Бу бәйрәм борынгы фарсыларда барлыкка килгән дип санала. Ул кояш культы һәм легендар пәйгамбәр Заратуштра белән бәйле. Борынгы Иран чыганагы булган Авеста изге китабында да Нәүрүз бәйрәме хакында искә алулар бар. Авеста тәгълиматы буенча кешеләр һәр яз сайын җирдә 6 төрдәге тормыш барлыкка килүне билгеләп үтәргә тиеш. Алар һава, су, җир, үсемлекләр, хайваннар һәм кешеләр. Нәүрүз турында фарсы әдәбиятының китаплар патшасы дип йөртелгән дөньядагы иң озын поэма Шәһнәмә әсәрендә дә искә алына. Аның авторы фарсы һәм таҗик шагыйре Фирдәүси Нәүрүзне Җәмшид шаһның патшалык итә башлауыннан бәйрәм ителә дип яза. Әмма мөселманнар яңа елы белән исә Нәүрүз бөтенләй дә тәңгәл килми. Ул мөселман кануннары буенча узмый, милли традиция буларак кына яши һәм мәҗүсилектән калган бәйрәм булып санала. Мөселманнар ай календаре буенча гомер итә. Кояш календаре буенча бер елда 365 көн булса, ай календарында 354 көн. Мөселманнарның яңа елы Мөхәррәм аеннан башлана һәм ул ел фасылларына бәйләнмәгән, һәрвакыт күчеп йөри. Яз килгәнне сөенү, аны кашлау бәйрәме төрки халыкларда да, финугырлар, славяннарда да бар. Рус халкы яз бәйрәмен Масленица, ягъни май чабу дип атап йөртә. Татарстан Республикасы Милли музейында инде ул гадәткә кергәнче май чабу бәйрәме үткәрелә. Без монда бәйрәмнең тарихы белән таныштырабыз. Музей фондына сакланган әйберләргә нигезләнеп презентация әзерләдек һәм театральләштерелгән рәвештә геройлар белән без балаларга әлеге бәйрәм турында, аны гырыф-гадәтләре, традицияләре турында сөйлибез инде. Бу инде безнең май чабу бәйрәме. Бәйрәм булгач, халык үз башларында бәйрәмчәк алмаштырган. Айгөл Илдар кызының өстендә рус кызларының милли костюмы. Минем өстемдә инде шәһәрчәрәк киенгән костюм, чөнки авылда инде гадирәк киенә торган булганнар. Бу инде киң җиңле шундый күлмәк һәм сарафан, пояс кия торган булганнар, башларында инде яшенә карап, яшь кызлар бәйли торган булганнар. Повязка, аны инде шулай җимерҗәннәр белән чигә торган булганнар. Хатын кызларның инде баш киемнәре бераз башкарак. Чәчләр шулай да каплана торган булган, тиеш булган. Бәйрәмнең исеме төрлечә аталса да, аслында озын-озак кыштан соң ямьле яз килүенә шатлану ята. Шулай ук ул мәҗүсилекнең бер чагылышы да булып тора. Нигезендә инде рус халкының да, шушы татар халкының да бәйрәмнәре ул бер игенчелекне яңадан җир ял иткәннән соң икмәкләрне утыртырга вакыт җиткән дигән әйбер инде бу. Инде аермалар буларак ул күбрәк гырыф-гадәтләргә киләдер инде. Мәсәлән, русларның шул ук сугышу уеннары булган бит инде. Бер-беренә кунакка йөреп, кай вакыт әзрәк шәраб кебек эчемлекләр дә эчү булган, күңел ачу булган. Инде татарларда ул күбрәк ничектер тыелып,
динге нигезләнеп, инде тәртипсезләнмичә генә матур итеп бәйрәмне үткәргәннәр күбрәк инде авыл җирендә таралган булган әлеге бәйрәм Карга боткасы. Билгеле булганча, май чабу бәйрәменең кульминацион ноктасы карашкы яндыру. Ни сәбәпле һәм нинди максатлар белән булай эшләнгән соң? Менә шушы зур май чабуның карашкысын әзерләп, аны бердән югарыга куя торган булганнар, бөтен авыл якын тирә авыллардан күреп торсын өчен һәм яндырганда чыннан да бөтен начар ел дәвамында булган әйберләрне бәйләп, әле бит алар кичкенә генә кошчыклар, анда курчаклар ясап, аны ясаганда начар хисләр турында уйлап, үткән авыр кайгы хәсрәтле әйберләрне исләренә төшереп, шул бергә зур карашкы белән яндыра торган булганнар. Бу инде чыннан да киләсе ел тагы да яхшырак булсын өчен эшләнә торган әйбер булгандыр инде. Һәм югарыга ни өчен карашкыны куйганнар? Күрше авылдагы халыклар да күрсеннәр әле нинди безнең яхшы карашкы, димәк булар бай дип уйлаганнар, чөнки күбрәк ялкынлырак булган сайын авылда димәк җитешлек бар, чөнки ул карашкыны башкарыр өчен дә авыл буйлап бала-чагалар кемгә нәрсә кирәкми, иске моско чабаталар, чүпрәк чапраклар җыя торган булганнар. Аның шундый гадәте булган элек. Риваятлар буенча Нәүрүз көнне төркиләр үзләрен әйләндереп алган Ирниконнан чыгабыз дип ышанганнар, ягъни таулар белән уратып алынган үзәннән. Шуңа да төркиләр әлеге бәйрәмне яңа ел итеп кабул иткән. Якын Көнчыгыш һәм Үзәк Азияның җир эшкәртүче халыкларында барлыкка килгән Нәүрүз бәйрәме гарәп яуларыннан соң да сакланып калган. Аны бүгенге көндә дә ислам динендәге күп кенә халыклар билгеләп үтә, чөнки ул халыклар мәдәниятенең аерылгысыз бер өлеше. 2009 елның сентябрендә Нәүрүз хәтта ЮНЕСКОның кешелекнең матди булмаган мәдәни мирасының репрезентатив исемлегенә дә кертелде. 2010 елда Берләшкән Милләтләр Оешмасы Генераль Ассамблеясының 64-нче сессиясе 21 мартны халыкара Нәүрүз көне дип игълан итте. Нәүрүз бүгенге көндә бездә сабан туйсыманрак урам бәйрәме булып күз алынса, борынгылар әлеге көнгә алдан ук әзерләнә башлаган. Аның билгеле кагыйдәләре, юлалары булган. Мәсәлән, 2 атна кала савытларга бодай белән ясмык салганнар. Бәйрәм көненә кадәр аларның уҗымы 5-7 сантиметрга кадәр үсәргә тиеш булган. Яшел төс, табын бизәге һәм яңа тормыш башлану символы булып саналган. Нәүрүз алдыннан гөнаһлар кичерелә дигән ышану да яшәп килгән. Шуңа күрә кешеләр берсеннән гафу сораган, дошманнары белән дуслашкан, бурычларны кичергән. Якты рухлар чиста күңелле, чиста йортлы кешеләргә килә дип тирә-якны чистартканнар. Бәйрәм көнендә исә чиста киемнәр кигәннәр. Исламга кадәр чорда Нәүрүз алдыннан бер атна вакыт әрвахларга багышланган. Бу көннәрдә аларны искә төшергәннәр. Әрвахлар рухыннан киләсе елга ярдәм сораганнар. Шулай эшләгәндә уңышлар мул булачак, ел имин һәм бәрәкәтле киләчәк дип ышанганнар. Бәйрәм алдыннан махсус чистарыну йоласы башкарылган. Нәүрүз алды чәршәмбесендә урамда учак ягып, аның аша 7 мәртәбә сикерергә кирәк булган. Шулай ук бәйрәм алды кичендә агымсу аша сикерү дә гөнаһлардан арындыра дип ышанганнар. Нәүрүз күрәзәлек кылу өчен дә кулай вакыт булып саналган. Бигрәк тә кияүгә чыкмаган кызлар кайчан тормышка чыгуларын белергә теләп күрәзәлек итәргә тырышканнар. Төрки халыкларының күпчелеге яз бәйрәмен Нәүрүз буларак билгеләсә, татарларда исә карга боткасы дип аталучы борынгы традициядә бар. Татар халкының танылган, элек үткәрелә торган Карга боткасы бәйрәме булган. Бу инде шулай ук язны каршылау белән бәйле булган. Тауларда беренче җирләр күренә башлауга җыелышып, шулай күмәкләшеп, учакта ботка пешергәннәр, аны инде бераз җиргә дә салып калдыра торган булганнар, үзләре дә сыйланганнар һәм шушы җирне сөендереп, алар язны каршы алганнар. Бәйрәм булгач аны табынсыз, сый-хөрмәтсез күз алдына китереп булмый. Яз бәйрәменә дә халыклар ныклап әзерләнгән. Гадәттә күбрәк боткалар пешерә торган булганнар һәм аның инде ярмаларында төрледән төрле булган. Кай вакыт шушы бәйрәмне барлыкка китерер өчен авыл буйлап төрле ярмаларны җыеп, сөтен, йомыркасын һәм һәрбер гаиләдә инде кем нәрсәгә байрак, шулай итеп бергә кушылып күмәк бәйрәм булган бу. Әйткәнемчә, учакта күбрәк боткалар пешергәннәр һәм әлбәттә инде чәй эчү дә булган. Боткадан тыш яз бәйрәме табынын коймак бизи. Уеннар турында әйтеп тә торасы юк. Алар бихисап күп төрле һәм берсеннән берсе кызык.
Как только я скажу, восклав внимание, Маш, вы бежите вон на всех мальчишек и обратно. Былины ронять нельзя. Итак, на старт. Внимание, марш! Нәүрүз бәйрәменең элек ничек узуын барлауны дәвам итик. Бәйрәм көнне балалар өй сайын кереп җырлап йөргәннәр. Йорт хуҗалары аларга күчтәнәчләр тараткан, урамда тагмакчылар, шишәннәр җырлаган, кәмитләр күрсәтелгән. Бәйрәм кичкә кадәр дәвам иткән, икенче көнне өйдә гаиләдә билгеләп үтелгән. Өйдә бәйрәм кичкә таба башланган. Гаилә яңа киемнәр киеп өстәл артына җыелган. Табынга яңа савыт-сабаларда 7 төрле ризык куелган. Мондый табын хафсин дип аталган. Ризыклардан гадәттә алма, зәйтүн, үстерелгән бодай, аш сиркәсе, сарымсак һәм башка орлыклар куелган. Әлеге 7 ризык кояшка бүләк дип саналган. Җавап итеп, кояш мул уңыш бирәчәгенә өметләнгәннәр. Нәүрүз 13 көн дәвамында бәйрәм ителгән. Бәйрәмнең соңгы көнендә кешеләр кырга чыгып яңа ел каршылаган. Кырга чыккан һәркемгә ел буена бәхет һәм иминлек юлдаш булачак дип ышанганнар. Әлеге традиция Иранда һаман да сакланып калган. Анда әле дә Нәүрүзне 13 көн бәйрәм итәләр. Бәйрәм көнне төрле ризыклар пешерелгән. Мәсәлән, Үзәк Азиядә Нәүрүздә пулау пешерү традициясе әлегәчә сакланып калган. Шулай ук төрки халыкларда, бигрәк тә үзбәкләрдә сумаляк дигән ризык пешерелгән. Ул крен төстәге баллы туклыклы каймак сыман масса. Аны балалар айрыша да ярата. Сумаляк витаминнарга һәм аминокислотларга бик бай. Яз көне организмга туклыклы матдәләр айрыша да кирәк. Әлеге ризыкны хатын-кызлар әзерли, ә ирләр учак тергезеп казан аса. Казаклар да Нәүрүзне зурлап уздыра. Ул алар өчен үзенчәлекле бәйрәм. Бу көнне һәр кеше 7 ишекне ачып, 7 йортка кергә тиеш дип санала. Йорт хуҗаларына сәлам биреп, хәл сорашалар, бәйрәм белән котлыйлар. Ә хуҗалар исә аларны Нәүрүз күҗе белән сыйлый. Нәүрүз күҗенә, ягъни ашына 7 төрле ярма салып пешерелә. Деге, сылы, кара бодай, кукуруз, тары, бодай, арпа. Һәрбер компонент үзенә күрә бер мәгънәгә ия. Муллык, бәхет, табигатьнең яңарышы һәм башкалар. Шулай ук бәйрәмдә табынга башка милли ризыклар да куела. Шулай ук безнең халыкларга таныш ул Нәүрүз бәйрәме, аны күбрәк көнчыгыш якларда күбрәк Нәүрүз бәйрәмен үткәрәләр. Анда инде аның үзенең традициялары, гореф-гадәтләре бар. Ул мәсәлән, сүмәләк дигән әйберләр пешерәләр инде ул бер сутка димәсәң, бер тәүлек дәвамында сүмәләк пешерәләр, пулаулар белән кунакларны сыйлыйлар һәм җырлар, биюләр белән бәйрәмне үткәрәләр. Җиһанга Нәүрүз аяк баскан көнне авыл хуҗалыгы белән көн күрүче халыкларның яңа елы башлана. Фарсы теленнән ул яңа көн дип тәрҗемә ителә. Төрки халыклары әлбәттә бәйрәмгә алдан әзерләнә торган булганнар, үзләренең милли киемнәрен кигән булганнар, чөнки бу инде шулай халыкларны берләштерә торган бәйрәм булган. Бүген дә Нәүрүзне дистәләгән илләрдә уздыралар. Бу бәйрәмгә багышланган такмаклар, җырлар, биюләр әле дә халык күңелендә яши. Бу бәйрәмнең асылы язга сөенү, чөнки яңа ел башланып киткән бит. Элек елның без хәзергечә январьда түгел, игеннәрне утыртырга вакыт, җир әзер булган вакытка бәйле торган булганнар календарның башын һәм һәрбер халыкның да шушы язны каршылау бәйрәме үзенчә үткәрелә. Нәүрүздә дә карашкы яндыру гадәте бар. Шунысы кызык. Карашкы образы күп кенә халыкларда чагылыш тапса да, аны бөтенесе дә яндырмый икән. Карашкыны һәр вакыт яндырмаганнар. Аны әле суга да агызып җибәрә торган булган кайбер халыклар, кайберләре җиргә күмеп куя торган булганнар. Бу инде һәрбер әйбернең дөньяда әйләнеше турында әзрәк яктырта инде, что ни генә булса да барыбер без җирдән тудык, җиргә китәбез, су белән агып китәбез дигән әйбер. Нәүрүзнең элек-электән татарларда да бәйрәм ителүе билгеле. Әйтик, күренекле татар тарихчысы, мәгърифәтче Шиһабетдин Мәрҗәнинең 19 гасырда иҗат иткән хезмәтләренә караганда, 1700 елга кадәр мөселман татарлары яңа елны фарсы кояшы елы буенча хәмәл, ягъни март аенда көн һәм төн озынлыгы тигезләшкән вакытта башлаган. Татарларда соңгы берничә гасыр аралыгында Нәүрүз зурлап үткәрелгән бәйрәм булып саналмаса да, аның тарихи җирлеге, мәдәни традицияләр безгә йогындысы шактый зур.
Язгы яңарыш, уңыш символы булып саналган Нәүрүз бәйрәме алдыннан борынгыдан килгән гырыф-гадәт буенча кешеләр әле дә өйләрен җыештыра, хуҗалыкларын тәртипкә китерә, алган бурычларын кире кайтарырга тырыша. Әлеге бәйрәм арасында агачлар, чәчәкләр утырту да халыкта сакланып калган. Гадәттә Татарстанда, аерым алганда мәркәзебез Казанда Нәүрүз бәйрәме уңаеннан елда төрки халыкларны берләштерүче чаралар уза. Ул чаралар гадәттә ачык мәйданнарда үткәрелә. Традицион халык уеннарында катнашырга, төрле халыкларның милли ризыкларынан авыз итәргә, күп милләтләр катнашындагы концерт карарга мөмкин. Шулай ук Татарстаныбызда әлеге бәйрәм уңаеннан Нәүрүз гүзәле, матурлык һәм талант бәйгесе дә уздырылып килә. Бу бәйгедә милли җәмгыятьләрнең иң матур кызлары милли киемнәрен һәм талантларын күрсәтә. Яз матурлык чыганагы, язның һәр чәчәге, һәр сулышы, һәр бәйрәме матур. Нәүрүз дә шул исемлектә. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Без бүген төрки һәм фарсы халыкларының уртак бәйрәме Нәүрүз, аның барлыкка килү тарихы, үзенчәлекләре һәм әлеге бәйрәмгә бәйле кызыклы фактлар хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне тынже путмейді. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.